Değerli kişiler, hastaxonaga keldim hali. Zaliya allergologiyada yot, allergiya bilan intagayni balaqay. Qo'llari, mo'yinlari bir qattiq buzila boshlagach. Yaramay shiqirga? Nishlab? Batash. Shiqirga da yaramaydi yani. Kerak-yaroqlar azrak. Osharga. Tosi-bosi. Конечно. Сямсыз? Нельзя, да, разве? Обниматься тоже нельзя? Получается. Нет, тоже бактерии. Наверное. Я принимал витаминчик. Неше хәлләр? Кул. Biraz кимәгән бугай. Ярар инде. Нишләтәсең? Кагыйдәләр бар кеше өчен бер карантин дибит. Алайса монда грипп заманы, ковид, Алла сакласын. Ярар. Телефоннан сөйләшеп торабыз, Аллага шөкер. Шул пауэрбанкын алып килдем һәм ашарга. Ашарга юк дип зарлана инде балакай. Көн сайын нәрсәдә? Кәбестә. Ашы кәбестә. Анады аш дип әйтеп булмый инде дип җибәрә ул. Ул су белән кәбестә. Ди. Шул гел бер төрле ризык дин. Мәйтәм нәрсә ашыйсың соң? Ипи. Ипи ашап йөрим дигән була. Ярар, әзрәк теге күркә итеннән кәтлитләр алып килдем. Нәһә тәмләп ашар инде.